Исәнмесез, сез ТНТВ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Бүген миндә бик нәзакәтле, бик сөйкемле Татарстанның ат казанган артисты Динә Латыйпова булыр. Сүзне озакка сузмыйк, әйдәгез үзе белән аралаша башлыйк. Min seni nırak siyemin Min sağınam yok, min seni sağlam nıraktır Şuna koygular da bizden yıraktır Bәхетте, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта Үтсен гомер юллар, тазалыкта, байлыкта Бәхетте, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта Үтсен гомер юллар, тазалыкта, байлыкта Исәнмесез, Динә апа дейме, Динә ханым дейме? Ничек тә ярый? Миңа килгән кунаклар миңа апа абый дип әйтмә дип тә әйтә башлар. Сезгә апа дип әйтмәсәм инде урынлы булмас. Юк, миңа киресенчә апа дигән шуй, миңа бөтен кеше апа ди. Яшьләрен сорап карыйм да, миннән өлкәнрәк булулар ихтимал, но апа диләр. Димә хөрмәт дим дә бик сөенеп куям. Рәхмәт бик. Динә апа бик шатбыз сезне үзебезнең студиябызда күрергә. Бик көттек без сезне һәм сезгә әлеге чәчәк бәйләме бүләк итүдән башлысы килә. Hala искиткеч матур чәчкәләр, үзегез кебек. Рәхмәт, рәхмәт. Бүләккә каршы бүләк инде, мин дә буш кул килмәдем. Бакчада инде мәк чәчәкләре үзләренең таҗларын кыйдылар. Хәзер инде менә керен генә көзгә кереп барабыз. Розалар һәр вакытта да кып-кызылалар әнә. Бик матур атып утыралар. Мәк чәчәкләре минем китабымда, аның һәрбер битендә. Шулай булгач, мин аны сезгә бүләк итәм. Бик зур рәхмәт. Мин инде бу китаптан бәләкәй өлешләрне социаль челтәрләрдә укыштыра идем. Ниһаять менә шулай кулга тотып, китап дип рәхәтләнеп кысып, исен иснәп, китап иснәп укырга мөмкинлек була. Бик зур рәхмәт Динә апа бүләгегез өчен. Динә апа, менә ничек дип әйтим икән, ничек дип аңлатыйм икән мин аны, Төрле хатын кызлар була, кайбер хатын кызлар ничектер бик матур булса да, ничектер ала алмый үзенең хатын кыз матурлыгын бирә алмый. Гәрчә тышкы күренеше белән бик матур тоелсалар да, бик зәвыклы киенсәләр дә. Менә сезне офисның теге башында күрсәм дә, мин тоям, Динә Латыйпова баш медиага килгәнен, мин тоям аның каядыр ТНТВда икәнен, сездән килгән менә шундый уңай җылы энергетика миңа калса тамашачы да аны хәзер тоеп утырадыр. Шулкадәр энергетикасы сезнең яхшы. Шундый рәхәт сезнең белән аралашуы телеэкраннарда гына түгел, гадәти тормышта да. Шундый җылылыкны ничек саклыйсыз сез? Рәхмәт, күңелләр тулып китте шундый җылы сүзләр ишеткәч, рәхмәт. Юк, бу чыннан да шулай бит. Мин алай дип әйтмәс идем инде үземдә, ләкин менә сезнең шундый биргән бәяләмәгезгә бер рәхәтлек кичерәм, шуннан да гадилектәдер. Авыл баласы бит. Авылдан килгән, менә авыл мөхитендә тәрбияләнгән җылылык ул гомер бары күңелдә йөри. Менә шуңа күрәдер инде ул бәлкем. Менә шулай дип бәя, минем өчен бәлки бик зур бәядә биргәнсездер инде ул. Әмма ләкин рәхәт менә шундый сезнең җылы сүзләрегезне ишетү. Менә эстрада даima кайбер кеше әйтә инде, кайышландым инде, гел әйбәт булып торып булмый инде ул дип әйтәләр. Менә сезнең ничектер популярлыкта бузмаган, эстраданың ниндидер теге шау-шуы, бик үк шома булмаган моментлары да күңелегезнең шундый чисталыгын сез саклап калгансыз. Шуңа күрә бәлки сез шулай матур яза да аласыздыр бүген. Рәхмәт. Мин дөньяны яратам, тормышны яратам, кешеләрне яратам. Шуңа күрә һәрбер кеше нинди бар, менә шул килеш яратам. Менә шуңа күрә мине дөнья бозмады. Үзенең теге килгән уңышлары белән дә, йыгып салган сынаулары белән дә бозмады, Аллага шөкер. Әти-әни нинди тәрбия биреп үстерде, шундый булып калдым. Сез бик еш искә аласыз, менә сезнең белән әзерләнгәндә интервьюларны укыган идем, әниегез турында. Хәтта әйтәсез, бер интервьюда минем дус кызларым юк һәм булмады да, мин гомер буе әни белән генә аралаштым, бүтән серләрне әнигә сөйләдем. Әни киткәч инде кызларга сөйлим дип. Әни шулай әйтте мине. Бер кайчанда диде, үзеңнең яшьтәшләрең арасында якын дустың булмасын диде. Якын дус бер көнне ул синең душманыңа әйләнү ихтимал диде. Чөнки ул синең бөтен эчке дөньяңны, эчке сереңне белә диде. Эчке дөньяң, эчке серең ул
başkalar için түгел, ул өзең өчен генә булырга тиеш диде. Шуңа күрә мин бер кайчан да әнидән артык ахирәт дуслар эзләмәдем. Минем дусларым күп, әмма ләкин алар дуслар. Менә эчке дөньямны уртаклашкан кешем, ул минем бар тик фәкать әнием, әбием, әнием булдылар. Хәзер инде минем кызларым. Менә Ул шулай. киткәч бик авыр булгандыр Бик сезгә. авыр. Алар инде. Әни җитми. Менә үзем бит инде мин хәзер әби, 3 тапкыр. Субханалла. Әмма ләкин әни җитми. Әнинең менә аның әйткән ул соңгы сүзне әни әйтәдер иде. Менә кайдыр килеп басасың җиде ул чатына. Менә кайнатлап китим икән. Әни әйтә, ул дөрес була. Әнинең инде киңәше һәр вакытта да түземле бул. Авыр нинди юлны сайласаң да ул бик авыр булса да, демәк шуннан барырга кирәклеген аңлыйсың. Әни киңәше. Шулай шул. Һәм хәтта шундый бер момент ишеткән бар минем. Сез эшләп кайтканны әниегез көтеп торган һәм сезнең кайтып җиткәчтен арагыздан китеп торган име? Авыр мискил. 10 ел инде быел әни киткәнгә. 10 ел. Әйе, әни безнең кулда озак ятмады. Кулга калмады ул гомумән дә шундый тиге. Гел сырыйдыр инде ни. Ходаем. Балаларга авырлык китермәсәм инде, кеше кулына калып, мохтаҗлыгым төшмәсен дип сорыйды. Аллаһы Тәгаләнең амин дигән шагына туры килдедер инде. Чөнки бик шундый кеше дә әни. Ул беркайчан кеше сөйләмәде, кеше тикшермәде, кешедән килмәде, кеше сүзен йөртмәде беркайчан да. Фикерен, менә үз фикерен ул әкрен генә булса да күзгә карап әйтәдер иде. Беркайчан ялагай булмады. Шуңа күрә аның күңеле матур булганга күрә, үлеме дә матур булдыдыр әнинең. Кулга калып ятмады, шулай соңгы бер 2 айда гына ничектер әзрәк авырыбрак, хәлсезләнебрәктер да. Но инде заказларны алдан аласың бит бөтен нәрсәне. Августның 10 иде, Ульяновск шәһәрендә туй иде. Әнигә әйтәм инде, әниме әйтәм, нишлим дим. Барыйммы туйга дим. Я булмаса башка кеше җибәримме дим. Әни әйтә, син нәрсә кызым, вәгъдәйме ди. Бар ди. Мин бит үзем генә түгел ди. Ну, әни янда инде кызлар калалар. Минем кызлар, анары килен килде инде миндә киткәч. Но барыбер әнинең үзенә 1 секундка да калдырмыйбыз инде. Шуннан әни әйтә, бар ди инде. Киттек, эшләдек инде, эшне бетерүгә кайттык. Әни, күренеп тора, хәлсезләнә бара икән. Әни шулай утырып тора инде, тотып бирак утыралар. Әни мине күгә шилап җибәрде. Иртәнге 4-тә кайттык инде без, 4-нче яртыдадыр Ульяннан. Демидән әйтәм, минем кичкенә бәбием дим, шулай яратайдым әнине иркәләп. Кареле җылый кайттым бит мәйтәм, мине кызың кайтып җитте. Әйдәни мәйтәм хәзер ни. Мин кулларымны юам да мәйтәм, мин син хәзер үзем шәй эчәм тәмин иттереп дим инде, шулай шәшәреннән сәтәм инде. Ничек ул мине кичкенә чакта иркәлиде минем бәбием дип. Мин дә мине шулай иркәлим инде. Мин әлегә кулларымны юып җиргән арада әни ятты. Әни тиз генә кухняга шәй куям инде. Балалар килендә бит инде йокламаган. Мин шәй куеп чыккан арада әни душы җыена. Әни китәсең бит. Шулай әнине кочагыма алып, белгәннәремне укыйм инде ул вакытта. Ясин укыйм инде. Шулай кулымда, кочагымда, мин кайтканны көтеп торды. Мин кайткач, күпмедән сықты, менә шул ничә минут эчендә инде. Телендә, менә шулай мин кайткач, жатлыгыннан елап җибәрде. Шулай кочагымда җан бирде. Үзен тизәтеп салдым. Ишекне ябып куйдым инде, берсенә кертмим. Bir şey кайнады ди инде, миңа килен әйтә, яп дим. Безәргә ярамый әнине. Шулай үзем план итеп, тизәтеп, салып, шуннан соң әйдән арысың. Әни киттем әйтә. Шул вакытта менә шундый кырыслык барлыкка килдем инде. Берегездә еламыйс, хәзер әйтәм, безгә әнине бик матур итеп озатырга кирәк. Алып кайттык инде, авылга озаттык. Әни киткәннән соң мин бер үзем озаттык бит инде. Менә үзем генә калгач, мин сыгылып төштем. Шулай стеналарына турнап җылыслар килде. Әни юк. Әни дөньяда иң кадерле кеше инде. Беркайчан баласын сатмый торган, беркайчан хыянәт итмий торган зат. Ул бар тик әни. Шуңа күрә әни миңа һәр вакыт әйтте. Ахиратың кызым, мин әнием диде. Ул чыннан да минем ахиратым да, дустым да, таянычым да булды.
Мен менә түгел мен безнең барыбызга да балаларына, туганнарына мен бик акыллы ананың баласы булып үстем. Менә шул күңел эшкәртне. Хәзердән эшкәрә шулай. Диге бер үземне калсам, әни әтиләр белән, әбиләр белән, туганнар белән уйлар яңарса, күңел бит эшкәрә. Шул вакытларга калып кайтып китә Шул уйлар. үзең генә калгач, шул вакытларга кайтасың. Шуңа күрә исән чакта әниләрне кайтып бергә. Шул. Тормыш кызыгысы белән һәр вакыт Менә беләсез, белеп тә бетермәгән вакытлар була. Әйтәсең, менә ник мин шул вакытта күбрәк әни янында утырмадым икән? Ник мин шул вакытта күбрәк авылга, әни инде безнең җәйкән авылда, кышкылыкка безгә киләдер инде, тиюлгәч үзе генә калгач, инде без аны үзенә тотырга тырышмадык. Ник мин күбрәк әни, әти йортына вакыт тапмадым икән дисең? Менә без Рафаэль белән дә шулай дибез. Исән чакта күбрәк әни, әтиләр белән булырга кирәк булган дисең. Гомумән беләсезме, дөнья бер генә бирелә. Исән чакта һәр нәрсәнең кадерен белеп рәхәтен тоеп яшәргә кирәк. Шул ук туганнарның да менә әнидән соң инде 10 ел эчендә ике абый безнең бер артлы киттеләр инде. Бер абый инде безнең ковид алып китте. Беренче дулкын аныкы шулай бик авыр булды. Абыйлар белән бик ахирәттәр идек. Аннары икенче абый китте 2 елдан соң. Шулай итеп менә бермә-бер калганда җандагы моңсулык, сагыш, аны бер нәрсә белән аңлатып булмый. Юк, якыннары юк. Берәй-бердән сорыйм инде мин, Аллаһ Тәгалә тигезлектән айырмасын, балалар хәзрәте, балаларның хәзрәтен күрә язмасын дип. Һәрбер кешегә дә шулай. Шул бусы biraz эшкәреп алынды инде гафу Тигезлектән айырмасын дигәндә, әйме сез Рафаэль абый белән һәр вакыт бергә, һәм бер вакытны әйткәнсез, күп дигәндә Рафаэльне бер атна күрми торганым гына бар, әйме? Шуннан башка калган вакытта без гел бергә дип. Иң күбедер ул, әле хәлдә юктыр теге концертлар оештыра киткәндә, эш белән киткәндә, инде элегрәк китә иде бит. Или булмаса командировкага киткәндә шунда гына. Ничә ел бергәсез? 39 ел. 39 ел. Һәм шул 39 елда кайдыр бер атнага гына аерылышып тордыгыз. Бер атнага гына. Мин анырга әйтәм, ул да әйтә миңа шулай. Әйтәм, барыбер бит инде кеше икең бергә китмисең. Бик теге сирәк очракта гына. Ниндидер очракта китеп барулар ихтимал инде көбергә. Әйтәм, барыбер без беребез иртәрәк китә. Беләсең, әйтәм, без ирмә хатын түгел, гына буларак түгел, бер-беребезне югалткач, без дуслар буларак та бер-беребезне сагыначакбыз, әйтәм. Чөнки безнең һәр минутыбыз икәү бергә. Әрләшсәк тә бергә, куансак та, сөйсәк тә бергә бит инде. Гел бергә. Менә шул. Менә гел бергә кайбер вакытта бит инде әйтәләр, хәзер һәр вакыт бергә булу шулай ук дөрес түгел имештер инде. Ират үзенә шөгыльләре белән булырга тиеш, хатын-кыз үзенә, имештер бер-береннән ял итәргә дә кирәк дип инде. Белмим ни дәрәҗәдә мин бик килешеп бетмим шулай ук. Ләкин менә шул булгансыз бит әле 39 ел, әйме бер дә аерылышмыйча бергә. Һәм бүген дә субханалла нәрсәдер онытылып калган, ят Рафаэль абый китереп тә йөгереп кенә эшләп тә куя тиз генә. Һәм сез дә Рафаэль абыйгыз нәрсә дияр? Без аны белеп торабыз инде, Динә апа нәрсә дияр? Рафаэль абый шуны әйтер инде, әйме? Оештыручылар анда концертты Динә апа алып барасызмы, Рафаэль? Рафаэль абыйгыз нәрсә диләр? Абыйгыз белән сөйләшергә кирәк. Һәр вакытта шундый җайлап Рафаэль абыйны беренче планга күтәреп куясыз. Рәхмәт. Инде тагын әле башланмаган тагын 39 ел гомер көтеп торса да, мин риза. Мин риза шул кеше белән шул юлдан үтәргә, шул сынауларны кичәргә, шул уңышларга баш ияргә ризамын. 39 ел, ләкин аның артыгы да кирәк, миндә сүз дә юк. Теге чагыштырып кына әйтәм. Аллага шөкер. Сезнең менә бу 39 елда булмадымы? Бәлки башкача әйтергә кирәк булгандыр дигән ой. Ул була, ул бит инде Лилия тормыш була инде ул. Була инде ул тормышта, әмма ләкин юк. Минем менә гомер атларын кире борып, әйтсәләр, менә әйдә гомер атларын башка юлдан башта сукмактан алып кидисәләр, мин икедә уйламыйча яңадан менә шул үткән сукмагыма борып алыр идем атларымның йөгәнен. Әйдәгез шуннан дияр. Теге студент елларына кире кайтып, Рафаэль абый дип эндәшкән чырларыгызга кире кайтып, Рафаэль абый хатыныгыз ачуланмасызмы, булар еш безнең янга килеп йөргәләргә дип кире кайтып. Ә сез ул вакытта инде гашык идегезме? Юк, гомумән гашык түгел идем. Мин Рафаэльгә, мине беләсезме, Рафаэль хөрмәт аша гашык итә алды үзенә.
Рафаэль бит инде безгә килде, шул теге училищеда укыган вакытта безне әзерләндерергә. Сез шәфкать туташыгым белемегез буенча Мин безнең районда, бу районында мәктәптән соң инде шәфкать туташына укырга кердем. Минем хыялым инде медицина хезмәткәре булу иде. Менә шул вакытта Рафаэль без Рафаэль авылында кызлар белән бер төркемдә укыдыр идек. Мин инде төркемнең комсоргы идем. Җиңүнең 40 еллыгы уңаеннан конкурс игълан иттеләр. Кайсы төркем яхшы сценарий белән менә шундый күренеш күрсәтәләр, анда ярты сәгатьлекме, 40 минутлыкмы, кем алдынгы урыннарны ала, алар инде бүләкләнә, кемдер инде анда каядыр бара, кемгәдер нәрсә, кайсыдыр төркемгә, кайсыдыр нәрсәләр бирелә, кайсыдыр төркемгә Волгоградка, Герой шәһәрне күрергә бару мөмкинчелеге булачак җиңү уңаеннан дип инде. Бу бит җиңүнең Сезнең җиңәсе килә инде. Монда инде бөтен төркемнәр удяна инде, монда шундый ярыш бара. Элек бик тә андый нәрсәгә идек бит инде без. Янып тора торган яшьләр идек без. Ярата идек, активлык. Ул вакытта комсомол яши, пионер яши, партия яшәгән чырлы балалар бит без. И без миңа әйтәләр шул кызлар. Дине әйдә Рафаэль абыны чакырыгыз, сорап карыйк әле. Берәр төрле сценарий бирмәсме диләр. Ул вакытта мәдәният йортында да эшли. Аннан соң алар төркем авыллары белән шундый конкурсларда катнашып бик актив авыл, Тулымбай дигән авыл. Шундый инде күренекле урыннарны яулаганнар булганнар. Рафаэль инде кызлар икенче көне килделәр дә, ярады дигән инде, әйдә бүген калып тормыйк, давай. Икенче көне кызлар килделәр дә, Рафаэль абый бүген буга килә, үзе кирип чыга диделәр. Алар авылы 3 кенә чакрым районнан. Шуна Рафаэль абый килде инде, чаңгыларын тоткан, артыгасында инде көтүмкә, бишмешок, ул чаңгычы бит инде. Спортивный инде абый килде инде. Син без инде абый килде, монда безнең булыша. Булышты инде безгә аңлатты, булай кирәк кызлар, тегеләй кирәк. Давай менә булай тигез ди инде. Без инде ярар инде Рафаэль абый, без хәзер язгач Динә Люция исемле кыз иде, алар артыннан сезгә җибәрербез инде ди безне. Карап карарсыз, ул әйтә. Юк, мин үзем киләм ди. Иртәгә дә ди. Мин шаккаттым инде. Ничек инде абыйның гаиләсеннән китеп көндә шулай кемнедер әзерләтеп бирергә тиеш. Шул вакытта бит акчага эшләми беркемдә. Хатыныңыз ачуланмасмысың дим. Кемдә килеп ала ирсәгез дим инде. Мин бит әле өйләнмәгән ди Рафаэль абый инде. Рафаэль абыйның ул вакытта сезгә күз төшкән булган инде, Күзе дә төшмәгәндер инде ул. Белмим ник шулай дигәндер. Кая безнең Рафаэль абый? Тотып алып сөйләшик әле. Юктыр инде кая беренче күрүдән. Күзе кая юктыр. Ул бәлки инде кызык булгандыр, училищега килеп кызлар янында йөрисә. Шул аннары безнең төркем җиңде, Рафаэль безнең төркемне әзерләде, җиңдек, шуннан инде безнең дискотека булды. Дискотекадан соң Рафаэль абый зата кайтты инде. Бит инде җиңү алып килгән абый белән сөйләшеп тормыйча кирип китә алмыйсың капка төбендә. Сөйләшеп тордык, тагы килде, тагы сөйләшеп тордык. Шул сөйләшүләр әкрен-генә хөрмәт, аңа булган хөрмәт, ул дуслык, мәхәббәткә алып килде. Менә шулай итеп гашыйк итте. Ул тыйнак кына иде инде, кычкырып сөйләми дә инде, бик шундый инде теге шундый гына абый җайлап кына шулай гашыйк итте. Рафаэль абый сездән әз генә зуррак. Ничә яшькә? Ул аны әйткәнне яратмый инде. Сер, шуңа күрә ул бик яратмый. Аны тамашачылар да яратмый, кайчагында теге. Нәрсә, Рафаэльдан үзеңне яшәргә итеп күрсәтергә телисең дип. Хәтта теге интернет челтәрләрендә язып куялар, яратмаучылар бар. Но Рафаэль тоже үзенең яшен кычкырып җирмәй бер кайчанда. Бәлки дөрестер инде. Но ул миңа абый да, ул миңа дус та. Менә шул. Яраткан кеше дә. Яраткан кеше дә, ирдәтрәк тә инде. Но безнең фикерләребез барыбер бер төрле. Менә яшькә карап түгел. Ул мине аңлады, иләнгә чүктә теге, мин аны аңладым. Менә шул фикерләребез бер булды. Сез аңламаслык хатын кыз түгел, сез бик сабыр менә теге сул кебек нинди савытка салсаң да матур гына агып керәк торган. Инде аны торган кеше генә беләдер инде. Бәлки шулайдыр дип. Минем белән яшәгән кеше генә аңлый аладыр инде нинди икәнлеген. Була инде, минем дә кызган чакларда була инде. Иренне төшәп калган чакларда була инде дөнья бит. Нишләтәсең? Һәм сез ул вакытта бит әле үзилар әйберләре юк, игезәк кызлар йөрткәнегезне шулай белмичә барып. Белмәдем, Но миндә эчке сиземләү бар иде. Менә интуиция. Аналык сиземләүдер инде. Мин беләсезме, хәтта үземдә белмичә 2 исем әзерләп куйдым. Минем кыз туса Динар дип кушам дидем. Чөнки күршебезнең
Кызына Динара деп кушылар. Шундай яраттым иде мен ул исемне 84-нче еллар, конечно, инде ул тегене. 83-нче ел, мен хәтта үземнең Динә исемен әйтәм, Динарга төзәтеп булмый икән дип. Но миңа исемне бик кушкан булган Динә дип, Динне булсын дип. Шуннан соң мен инде әйтәм, мен кияүгә киткәч, кызым булса Динара кушам дидем. Рафаил әйтәдер иде, малай булса Рәфис кушам дип. Кыз булны Рәфис, Рәфискә мин нинди исем эзләмәдемдер. Хәтта мин малай исем эзләмәдем дә, менә кыз туса, игезәк булса әйтәм, игезәккә нинди исем була икән дип. Илнара исеме гомумән ул вакытта бик юктайды бөтенләй. Динара Илнара дигән исем. Аха. Шуннан соң үземә киртләп куйдым. Кинәт кенә игезәк булса минем бәбиләрем, бер кызыма Динара, берсенә Илнара кушам дидем. Кирәк бит менә шулай игезәк булды. Туры килеп куялар. Илнара исеме куштык. Авыл советында ул вакытта исемне язганда, исемлектә китап исемлегендә юк иде ул исем. Шуңа күрә Рафаил үзе язды. Мин риза ул исемгә дип ничектер инде кул куеп. Ну, аннар хәзер ишеткәлим, ул чорда да исемнәр булган. Исемнең инде теге эчтәлегендә белмәгән бит, нечкәлегендә инде менә Динар исеме булгач, ниндидер анарга ятышлы исем булырга тиеш дигән хыял йөргән. Хыял йөргән. Хәзер ачып укыйсыз да мәгънәләрен туры киләме балаларыгызга? Менә Динара дин уты, нар ут дигән аңлата икән. Илнара ил уты, нар. Икесендә дә нар бар. Динар акча дигәнне дә аңлата икән әле ул. Но нар алар үзләренә кирәк чакта ут кебек, әлбәттә, ләкин ул исемне күтәреп бирүсе кешегә җиңел түгел. Ут дигән сүз. Мин дә ишеткәнем бар. Шуңа күрә мин инде хәзер кушсам, мен хәзерге үземнең тәҗрибәм белән мин башкача кушыр идем. Мин инде чын татар исемнәре кушыр идем. Менә балаларга инде безнең балаларда безгә кылакка, теге сүзгә кылак салдылар. Беренче ыныкка безнең кыдагый Хәлил дип исем куштырды. Икенчесенә инде Хәлилгә ятышлы булсын дип Хафиз дип исем куштылар, чын татар исемнәре. Өченчесенә инде Нурлан дип исем куштылар, Нурлы булсын дип. Менә шул хәзер инде исемнең мәгънәсенә карыйбыз. Чөнки кешенең исемнең мәгънәсе дә юл күрсәтеп бара. Менә әби мине кушкан динне булсын дигән. Минем бөтен эчке дөньям белән мин дингә кыйблама, инде тартылам. Шуңа күрә кешенең исеме шулай ук үзенә тәңгәл кидергә тиеш. Юл ярып торырга тиеш, уланы саклап торырга тиеш. Менә шул. Сезнең әни булугы шулай ук аңлашыла инде, берәнигә дә үзенең балалары җиңел бирелми, әни кеше үзе генә белә. Сезнең бик катлаулы булган бугай. Катлаулы, мин бик авыр таптым. Икешәр көн сез аңгызга килә алмыйсыз. Минем чөнки беренче баланың ничек табырга икәнен дә белмәгән, әйме. Теге эшем ортып җири дигәндер инде, әйме. Ул инде минем больницага бара кирәклеген әйткән икән инде. Аннарсын гына инде мин сыңарып бардым больницага да. Авылдан иттеләр. Авылда бит әле сез авылда яшисез. Ну, берәй-берне әйтим әле менә ул вакытта үзе юк, әйме. Әмма ләкин авылның фельдшеры менә колагына куеп тыңлыйдыр иде. Ул әйтәдер иде, әллә ике йөрәк тибеш инде. Әллә динә икән, алып кайтасың инде дип шаярып аладыр иде. Шул шаяру һәм бетте. Бер-ике тапкыр әйтте ул, что-то ике сердцебиение дип кенәйтә иде. Трубочка белән генә тыңлап. Ялгышамдыр бәлкем дия иде. Һәм ике бала булды. Но мин балаларның туганын белмим. Мин инде көне буе ятым система астында, мине больницага китергәч, бик хәлем авыр булды. Мин ары аңымны югалттым. Мин ниндидер яшел туннель буенча очып барганымны беләм. Бер матур шундый салат исендәге яшел ул. Мин шуннан очам, әйме. Мин инде кулымны мышайтып җибәреп, системаны бәреп атканмын икән, чабышканнарым белән аңын югалтты дип инде. Мин бетте. Шуннан инде тиз генә бригада җыйганнар инде. Ул вакытта 1000гә бер кисәрит иткәннәрдер. Кисәреп юк иде анда да, ул вакытта әз иде. Мине кисәргә әзерләгәндә мин баланы тудырганмын. Беренче бала туган. Район хастаханасында, район больницасында бит инде. Аннары соң беренче бала туды ди, аннары икенче бала ди, шаккатык диләр инде. Үзеңнең хәлең начар. Минем бирләр отказ биргән. Менә шул вакытта. Беренче үзеңне коткару өчен тырыштык ди. Аннары балалар ди, балаларны коткару өчен ди. Балалар да инде теге кырыга калдылар, инде хатын-кызлар гына белән нәрсә икәнен. Кырыга калып алар 12-13 сәгать яткан бит инде. Әле ярар, алар борылмаганда аяк белән тотылар ул балалар. Мин үзем кичкенә 42 кило идем, минем бисем. Ике бала тудым. Ике бала, әйме.
Шуңа күрә ничек дә булса балаларны коткару өчен тырыштык диләр. Шул, аннары 2 көн дигәндә инде мин аңыма килдем. 2 көн булган инде ул. Әйтүләр буенча гына беләм. Тәрәзәләргә азиялар кырганнар иде. Яктык төшмәсен өчендер инде аңыма килгәч. Медсестра булгандыр, күрәмсең минем янымда. Ул нигә әйтә инде? Аңына килде ди. Менә шуларны ишетәм. Она пришла в себе сознание ди инде. И шуннан уже врачлар керделәр инде. Шул Гөлфия Нариман мәрхүмә инде шулай ковидтан үлеп китеп, бик әйбәт акушер иде. Зибәрҗәт Ибрагимовна мәрхүмә инде, урыннары җәннәттә булсын инде. О, Диночка диләр инде. Битемә сугалар инде. Хәзер инде ничек диләр инде, шулай башымны селким. Аны да беләм мин, аңыма килгәч. Шуннан соң ул әйтә, Гөлфия Нариманның әйткәне хәтеремдә. Ул бит әле белмидер ди. Кызлары барын белмидер. Лара ди, кызлары. Лара, менә шуңа игътибар бирдем. Кызы туктала ди инде, кызы Диночка ди инде мен әйтә. Беләсеңме ди кызың барын ди инде, беләм дим. Икәү ди. Име шул вакытта кишәлгә булгач, шуның хәтле кичкенәме дим инде. Чөнки беләм, 2 бала булгач кичкенәдер дим инде. Мен әйтә, юк, аларның руслары нормальный ди. Ну, бислар кичкенәрәк. Берсе 2дә 200, берсе килода 800 су ди. Бөтенсе әйбәт инде мен әйтә. Мен тагы шуннан йоклап киттем инде. Аннары соң менә кайчандыр миңа әйттеләр. Ансын бер фельдшер әйтте. Балалар ничек дип сорадымдыр инде. Миңа сразу бирмиләр бит инде шатырга үз хәлем авыр булгач. Бер балаң диде, авыр хәлдә синең балакаем диде. Барыбер хәбәрдәрәк торсыннар диде. Алай-болай булу ихтимал диде. Берсе авыррак булган инде. Миңа тагы начар булып китте. Әле мин ул балаларны күрмәгәндә, минем инде шул хәле бала якынлыгы миңа тагы авырайып киткән. Әлбәттә. Тагы минем янда чабыштылар. Шуннан соң Рафаэльдан китереп, аның гемоглобины бик түбән булган бер кызның. Прямо беләгеннән кан салдылар инде, прямо переливание ясадылар. Әтисеннән. Аннары соң инде, җайланып китте. Без инде бер больницада яттык, висларын җыйдык. Аннары кайттык инде, роддомнан, балалар тудыру бүлегеннән, нәниләр бүлегенә чөсен, детский отделениегә күчерәләр. Мин шунда хәзер анда биттеге балалар тудыру бүлегендә карашалар инде, сиңа да карыйлар, үзеңә тимиде. Монда төштек 2 бала белән. Менә миңа китереп салдылар 2 баланы, алар күп кичкенә. Мин гомердә бала карамаган. Мин шуларга карадым да кычкырып елап җибәрдем. Мин нишлим бу балалар белән? Сөтем дә юк әле ал вакытта шатырга нишлим? Менә шунда больницада ятучы апаңнар шу балаларны, минем балаларны имезештеләр. Аннары соң бер апа аның ире белән Рафаэль танышлар иде. Шул апаның баласы 9 айлык кына, ул баласы белән больницада ятыр иде. Минем балаларны ашатты. Үзе больницадан чыккач та килеп минем балаларны имезеп җирде. Ул вакытта минем дә сөтем төште инде. Ay yanam siyem yanam, yanam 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 yanam. Sim bitminem yürek yaram, yaram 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 yaram. Senin bilen ülkenlerde kalam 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 kalam. İzlerinden seni izler, baram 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 baram. Менә хәзер инде сез 3 кат дәвани булдыгыз, димме? Әби дип әйтәләр сездә. Әйе, бу аякларында шулай бит. Бездә дәвани, сездә әби, якын гына булсак та. Менә сез нинди дәвани, нинди әби? Мин таләпчән әби. Әмма ләкин мин бик юмарт әби. Мин аларга бер нәрсә җәлләмим. Безнең бабасы әйтә, балаларны артык азындырырга ярамый ди. Ул алар белән дус бабай. Ул алар телендә сөйләшә белә. Әмма ләкин ул менә артык балаларны азындырырга кирәкми ди. Алар сораган бер әйберне алып, алар теләгән бер нәрсәне юк дигән сүзне әйтергә, вакытында әрләргә дә кырыста булырга белергә кирәк ди инде. Алар менә мин таләпчән, әмма юмарт. Әмма ләкин ничек кенә булмасын, алар бабаларын күбрәк яраталар.
Baba inде алар için birinci oranda. O ezrek aşılaydır. Aşulatsa da babayını jaratalar alар, әйме. Eğer de men babalarına birenirse aşulana başlasam, yok, babayga aytma söz. Babası dürüst bulmasa da babay dürüst değil. Şulay. Malaylar olgaç birek de indi babay malaylara. Şulay. Amşılar jırlaşıp damalar Yaratam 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 Məxəbbət tamşısı tamildi Tamşıtam, tamşıtam, tamşıtam Bugün kızlarınız indi icat bilen şıkıllanmaydı bilem. Yok. Olar gümem icatqa bek tartılmadılar. Ana biz indi tigi şaqıradır edi. Edek indi siz bizge kerek deyip. Çünkü mene balalar, kızlar konsertlarda qatnaşqanda, bizim bilen çıkış jasaganda, bilesiz, yaşlar köp yeriler idi. Bizning qararga tugul, bizning qizlarga, alarning yaştaşları bolgan. Alarni tinglaylar, alarga qiziq idi. Anar qizlar ketkeç indi biz уже sizdik, bizning özübizning yaştaşları köprek qaldılar konsertda ime. Balalarning, qizlarning öz yaştaşları уже ne? Alar bulmagaç bek olayım ki ben gitmediler diyer idim. Çünkü şuna göre bizge kızlar köprek kerek idi konsertda. Ne olar icatqa gitmediler. İcatına yakınında gitmediler alay. Biz inanırsın biz de alar mektepni bitirge, şuki başlagaç, öz yolların sayılı başlagaç alay basım yasamadık. Çünkü kız balanın o bir sahne bik jingine bir tugel. Anda bir katı güç de gerek. Anda talant gerek birinçiden. Bik yanıp durgan talant gerek. Hem onun üstüne bik kişilik ujetlik gerek. Hem onun üstüne düzebilirge gerek. Gaybetin de, tekşürünü de köter alırga gerek bar narsani de. Hali derecesi giyse de o dereceni de köterip kalabilirge gerek. Minlik şirik girmesge gerek. Bozulup gitmesge gerek. Mene şuna göre biz alarına yönelişte bilmedik. Niye? Gelecekte sanat ülkesinden gittik istedim. Onlar üzeri de bitiremediler. Yaz kile bizge məxəbbət bire Yaş qızlarının yürekleri şəmbərək tibe Nindi kanaraya gittiler? Onun birisi alar birinci filologiya tamamladılar. Anları birisi bizim tigi ekonomiyanın ülkesini aldı indi. Finansist, birisi de yuridik bilimini topladı. Tügel. Tügel kızlar olgan sizin. Lekin bilesiz mi, mine bugünkü günde bizim birisi bu balalarga bağışladı. Dinarımız. Çünkü malayların ikisi de hokey bilen şögüllenirler. Elbette. Onda 1 minut 1 sekund vakit yok. Vakit yok ya. Alarını biz de yırtıp qaradık, qıdalar da yırtıp qaradılar. Mine balalarga anarısın indi kimnedir sıradık, şoförler da yırtıp qaradı. Emme lekin eni bilen eti tügelindeler. Alıştıralmayın elbette. Alıştıralmayın. Alarının her bir mezgilin gözden ışkındırmasqa gerek. Mine şuna göre şunday fikirge keldi ki Marat, yok dedi. Mine men akşan özüm tabam, sen balalarını qara dedi. Dinara hazır balalarının birisini ala, ikincisini ite, ul trenirovkalar. İkinci kız indi, ol işli. Mine anın özünün bileme gerek. Ne de üstünde şu, mine Bolalar bir kıvıktı var talebite, hazır bir gerekte. Talebiteler, Hazır bir gerekte. Hatta mine Zinara ite o, ikincisinin hafizin ol 1 minut kadar gözden ışkındırmada ime 4 yaşında keldi olmalı bizden nege hakiga ettigi kelge şer ol en birinci mine tigi Zinara işlidir idi. Yırtuşu, yırtıp turdu indi alarını kimdir yırtıp turdu. Men hatta şol vakitda da bizime bulura kerek bolgandy mine. Külüp kirgende ökdi. Balalarga etiyeninin geneşesinde buluva. Ders yöneliş biletçi. Bir nerse bilen de alıştırıp bulmayı. Alıştırıp bulmayı. Alıştırıp bulmayı. O bir tane hazır energetik olmaşı digeni bir de var. Barabar. Niçe yaşta bulsan da öyle, bulay bul da öyle, bu tıklay bul da öyle, bu deyip. Şaltırat o nitra. Şaltırat alıdaktı. Kirip otursalar indi, göremsin, etisi oynaganda kararga barganda balalar daha da tırışır, bırak oynaylar kebek değil, enisi eyteydi. Balalarga nişiktir. Etiyeninin elbette indi. Kanatlandırıp jiberip gerek. Şundan da Marat kayındı bir özüne 2-3-4 kişi için işlerge to'g'ri keladi. Chunki turmushni da olib borarga kerak, bolalarni da o'qitirga da, g'aylani da qararga. Agarda endi xotin ikkisida ishlasa, jingdirak bo'lar edi. Ammo lekin Marat aytdi, "Yo'q, sen bolalar bilan shug'ullan. Men o'zim olib boraman turmushni." Şuna irat bitindi. Şuna göre irat. Şuna göre irat. Mine sizin soňga yıllarda açılıp gitken tagın bir zor talantınız, ul da bolsa yazıcılık.
işine kirip gittiğiniz. Mana şunday matur kitabıga subhanallah şunday zatlı dünya kurdu bitindeymi? Ana türlü qarşılıklar bilen çıktı bitinde ol sosyal şilterde yoğaltılar bile ondan soň kire tabıp nindedir ölüşlerin saklay vaktınız yok tünle yazam disiz siz әлеге kitabını yaza yuqaga kitem disiz. Dine bak koyan kilip çıktı bu yazı tilegi. Миңа bir tanışım söyledi. Şundan soň wagt ötdi, ol нәрсә unutuldy, мәләки минем күңелемдә калды ул. Şundan soň интернет şilterler kirgәч, әйтәм мин моны берничә пост астына гына язып чыгыйм әле дигән идем. Bir пост яздым сыймады, ике пост яздым сыймады. Карыйм китте, халык моңа ни җавап яза башладылар. Мин моны киңәйтеп яза барам, бетми. Ул киңәя китте. Ул минем Kitap kaydı. 600-700 пост астында чыкты инде, ул бик күп чыкты. Шуна саны бит халык сырый башлады язган вакытта китабын телебез алырга. Менә краска буяу исе килеп торган китабын алып окуйсыз кирәк. Мин әйтәм, мине кая китап чыгару башыма да килми ул. Sizin vakit yok. Вакытта юк, аны уйламыйсың да бит инде. Әле бит интернет шилтерендә анда рус хәрефләре белән язасың, анда хата, әйме анда грамматик хата күп миндә. Аның өстенә күп эшләргә кирәк дисең. Аннарысын әле интернет шилтердә күп каршылыклар күрде әле ул. И шуннан соң шуннан да әнигә чыгармаска дигән уй барлыкка килде. Халык сырый, халык китә. Һәм без аны чыгардык инде менә. Аның үзенең редакторы булды. Аның басма редакторы да бөтен эшенә китереп, җайлап, майлап инде без аны менә халыкка тәкъдим иттек. Һәм ул шул хәтле халыкта сорау уятты. Халык аны бик ябырылып китеп укыды. Татар халкы укый икән, татар халкы бар икән ул. Татар бетәди без, бетми. Укый бит, укыганда бит, уйлау, фикерләү татарча бара. Татарча булса да укыдылар бит, рәхәтләнеп укыдылар. Яшьләр үзләре аңламасалар, әниләрне алып укыттылар. Хәзер аның тәрҗемәсен сорыйлар. Менә тәрҗемәсе белән бирегез әле диләр, теге интернет китап итеп чыгарыгыз әле диләр. Әмма ләкин инде минем бер китап өстендә генә таптанырга вакытым калмады. Хәзер минем менә якын арада инде шулай редактор эшләп бетерәшен. Минем Бөкре мәхәббәте дигән китабым чыгачак. Нәкъ шундый басма, нәкъ шундый калынлыкта була. Һәм менә көрәшәм инде мин бер сукмак дигән әсәрне язарга. İkinci kitabını indi yazıp bitirdiniz. Bitti. Redaksiyaya tapşırdınız. Редакциягә тапшырдым. Хәзер редакция эшләре бара. Редакция эшләре бара. Ул инде Алла бирсә, узакламас дөнья күрер. Менә шул. Бүре мәхәббәт ничек? Бүре сукмага. Бүре сукмага. Бик авыр әсәр. Бик авыр, менә язып чыгасы җиңел булмаячак. Чөнки язган вакытта геройлар белән яшисең. Ул кичерешләрне үзең аркылы үткәрәсең. Шуңа күрә дә мин төнне язам. Минем көндез аңа вакытым юк. Комачауламаганда кеше Үзеңә калганда төнне белән геройларың белән яшисең. Менә шулай килеп чыкты инде. Менә шулай. Мин уйламаган идем, тамашачы һәм укучы шулай күтәреп алыр дип. Әсәрләрне күтәреп алдылар. Якыннарыгыз ничек кабул итте сезнең мондай яңа талантларыгызны? Шулай булырга тиеш кебегрәк. Алай бик тиге. Ох итмәделәр. Шулай булырга тиеш кебек. Аны бөтен шулай булырга тиеш кебегрәк кабул итте. Ничек син Сез моңарчы язгалы идегезме? Юк. Мин шигырьләр язадыр идем. Мин әзерәк район газетасында эшләгән идем. Ул вакытта теге район газетасында әдәби язмалар бирәләр идем. Шул гына була китаплар дип инде. Зурлап китап дип бәле. Юк инде. Шигырьләрендә инде теге үзебезгә җырлар кирәк булганлыктан язгандырмын. Мен күптән әйтәләр иде шигырьләр җыентыгын чыгар дип. Менә китап бөтенләй уйламаган. Шулай үзеннән үзе килеп чыкты. Бер агым булып. Үзеннән үзе килеп чыкты. Менә сез еш кына әйтәсез интервьюларда үзеннән үзе дигән сүзне, әйме? Бүген миңа да инде әйттегез. Шулай ук сәхнәгә килүдән ничектер үзеннән үзе булган сүзне, әйме? Рафаэлгә ярдәм итер өчен генә, анда бэк-вокалга чыгар өчен генә, аннан соң чыккан тукта тагын 1-2 елын гына җырлап китим дип өчен генә. Ничек алай килеп чыга? Агым үзенә бетерә дә алып килеп китә. Безнең бит әлеге дә баягы Рафаэльнең нигә сәхнәгә килеп керүдә үзеннән үзе. Бу безгә бренд кебек килеп керде әле бу сүз хәтта бик урынлы әйттегез сез. Менә Рафаэль бит ул спортчы. Ул чаңгы буенча мастер спорта, ул мәктәптә физкультура фәнен укытты, шулай ук. Ул спортсыз яши ала торган кеше түгел иде. Әмма ләкин мин аның җырлаганын ишеттем. Менә шул әзерләндереп биргәндә, ул бездә Уйнагыз гармуннар дигән җырны җырлаган иде. Уйнагыз гармуннар ул сугыш турындарагы җыр. Мин шул вакытта, ай, Рафаэль абый тавышыгыз йомшак дип.
Яра инде dedi мен инде. Шундан соң инде без гаилә киреп яши башлагач та ул мәдәният йортында да эшләйди кич белән. Концертларда җырлый инде. Мен шул вакытта уемда калды. Кассета заманалар килеп керде. Килеп керде. Мәйтем Рафаилның җырлатып бер истәлек ясарга кирәк. Үзебезнең соң балаларга калыр мәйтем бер альбом кебек ясарга кирәк. Ләкин аның өчен чыгымнар кирәк. Аның өчен спонсор дигән бер кирәк. Бу 90-нчы еллар бит, 90-нчы еллар башы. Безнең якташлар бик уңган булган кешеләр бит инде. Безнең ничә министр гына чыккан район. Безнең районнан теге шуны җаваплы эшләрдә эшләгән якташлар һәм безнең якташлар юмарт. Шулай итеп Рафаил артист булып китте. Тотынды концертлар менән йөрегән, төркем җыйдык инде. Җырчы кызлар юк. Бер ир тавышы гына туйдыра бит инде җырчы кызлар кирәк. Бер кызны аласың, яның егете көннәшә җибәрми. Гаиләдә хатынны аласың, аның ире тавышлы җибәрми. Бер булды, 2 булды, 3 булды, бер баралар да тагын барамыйлар. Инде дидем дә мин Рафаилны үземне бастым җырларга. Гомеремдә җырлаганым да юк иде, җырчы булам дигән хыялым да юк иде. Шулай Рафаилга терәк булыйм, кирәк булгач терәк булыйм дидем. Терәк булгач кирәк булдым. Менә шулай итеп уйламаганда үзеннән үзелегедә баягы сәхнәгә кирип китәргә туры килде. Ул әлбәттә инде теге хәзер дә бар ул тәнкыйть белән караучылар. Җырлый да белми инде Рафаилга яры бирә. Бу чын дөресе шулай дуслар. Мин Рафаилга яры бирим. Мин җырчы итеп үземне әйтмим дә, мин Рафаилның янындагы терәге. Менә шул гына. Һәм насыйп булсын иде әле. Насыйп булсын әле. Шулай яры бирергә. Әйтегез әле, Рафаил абыйның биретының авторы кем? Сезме ул? Тагы мин инде. Бу бит шул кадәр уйланган, әйме, бер яктан караганда, әйме, менә эстрада кеше стилистларга түли, аны эзли, моны эзли, изюминкасын эзли, ә монда шалт бирет бөтенләй бер эшләде дә куйды. 2000 еллар мин фильм карадым. Менә кызлар, атучы кызлар турында карадым. Стрелоклар дип аталам ул, атучылар менә кемнәр әле аталар кызлар, менә шулар турында. Анда билетлардан иделәр кызлар. Миңа шундый шадул. Мин шушы әймәтем, мин дә алып киям әле шундый билет. Мин киттем Казан базарына. Колхоз базарының зур гөрләгәнчә ул вакытта. Билет эзләргә. Билет эзләдем. Мин бөтен дөньяларны актардым әйме. Но мин ул билетны таптым. Мен Казан базарында түгел, мен хәрби кибеттән таптым кебек. Алып кайттым, мин аны күн куртка алып кидем мин үземә, нәкъ шунда кебек. Мин ашады ул. Шуннан соң Рафаилга, кайметем Рафаил синде киеп карайлы дим. Рафаил киде. Шуны матур мәйтем. Әйдә Рафаил булай итәбез. Күн куртка сиңа алабыз мәйтем. Үстерәсең баран ниләр, сакал үстерәсең мәйтем. Бу 2000 еллар ул вакытта әле сакаллар бик мода түгел иде. Юк инде китә әле моннан син нәрсә? Юк мәйтем бетте. Шул вакытта как раз Ринат Рахматуллин язып бирә ташлап китмә дигән җырны. Рафаилның менә шушы кием, менә шушы билет, Рафаилның капкара сакал, әле ул үсеп китә, ачулана, яратмый Рафаил сакал. Әле аны парикмахерга барып төзәттерә безне. Менә Рафаил шундый имидж белән килеп керде. Тәнкыйть күп булды инде, нәрсә инде бу билет дип. Но ул анарга үзенең тиседә булып калды. Менә хәзер 20 ел инде Рафаил шушы билеттан, яны билетсез аны әйтәләр сал дип. Әмма ләкин менә барасың, мәҗлесләргә мәсәлән түбәтәй кия бит инде, әйме, дини мәҗлесләрдә. Яшьләр килеп әйтәләр, абый, без сезнең билеттан тыңлыйсыбыз килә. Хәзер Рафаил 2 баш киеме белән йөри. Җырлаганда билет кия, мәҗлестә утырганда түбәтәй кия. Менә шулай ул билеты анарга үзенә тап булды инде. Siz бик иҗади, бик перспектив хатын кыз булгансыз, димме? Ул елларда бер көндә дә сакал юк, билет юк. Сез барган, тапкан, кидерткән, күндергән иң мөһиме аны киергә. Күнде аны каршылык белән булса да күнде инде ярашлай кирәк дигәч. Аның каршылыклары да булмады түгел. Рафаил сакалдан, әйме, Уфадан концерттан кайтып барам ди. Ульяновск аркылы кайткан ул. Шул вакытта да килделәр дә мине ди. Менә ул еллар 2000 еллар менә теге төрле ниләр иде. Мине килделәр дә ди. 2 ягымнан тотып алдылар да ди. Милиция пунктын алып кирип киттеләр ди. Мин сумка аскан, сакаллы ди. Озын пальто кигән иде. Ул вакытта озын пальто мода иде. Мине тикшерделәр полностью бөтен нәрсәне ди. Шуннан соң җибәрделәр ди. Сакал ул вакытта сирәк иде. Менә сакаллы булгач, капкара сакаллы иши. Нидер дөрес түгел юнәлеш дип белән шундый. Хәтта мин куртымда ди, бу миңа ди, әллә нәрсә дәши булмасмы икән ди. Бу мин әйтәм әйдә,
Хынин калбин чиста булгач, күңелең чиста булгач, кием белән генә бозылмыйсың әйтәм, әйдә диеп, менә шулай Рафаэльнең биреты аңа Салдырмадыгыз. салынады. Хәзер уларны үзе ярата. Сез үзегездә баш киемнәр киясез. Менә Мин яратам. ТМТ премиясында бик матур бер образыгыз истә Нинди калган икән? Рафаэль абый цилиндрда, сез шундый матур кара күлмәктә спектакль кебек номер иде ул. Җаным җырын җырлаган. Бана теге обсуждениеда була бит инде проектлар башлаганда. Шулай итеп күрсәтәләр, кемне кемгә барам. Мин уйлап утырам, әйтәм, моңа Динә Павля Рафаэль абыйга алначак һәм менә дигән итеп эшләп, һәм стилистлар әйтәләр, кабул иттеләр бу идеяны, бик рәхәтләнеп. Һәм бик матур номерларның берсе булып чыкты ул. Ул күлмәгәлдә саклана. Мин Саклана. баш киеме белән, мин әле юк-юк та сирәк кенә киям. Мин яратам баш киемнәре. Баш кием ничектер? Ул минем эшкә халәтемә дә тәңгәл килә ахыры. Яулык яратам мин шулай. Сез ялыкта еш күрәм, социаль челтәрләрдә бик матур. Мәхәббәтсез генә яшәп булмый, бырма аның юллары, бырма юллар китә түгел, көчле мәхәббәтнең куллары. Тук-тук итеп тирә йөрәк, син диеп ататам, сине генә сөям, сине генә көтәм, сине генә җаным яратам. Динә апа, менә сезнең бит инде тормыш тәҗрибәгездә, хәзер инде сәхнә тәҗрибәгездә зур. Мәсәлән, шул ук ташлап китмә, башка ниндер җырларның да ниндер тарихы бардыр, име? Үзеннән үзе килеп керсә дә юллары булгандыр, име? Сезгә килүнең. Әйдәгез берәрсен искә төшерәбез бүген. Ташлап китмәгә тукталдыгыз, бит. Ташлап китмә җыры безнең гаиләбезнең шушындый чорына тәңгәл килде. Мин 2000 елларда бик нык авыртып алдым. Минем сәламәтлек башады. Мин үлем белән яшәү арасында калдым. Я китәм, я кала идем. Менә шул вакытта язылган җыр ул, Рафаэль аны Ринаттан алды, чөнки ул халәтенә бәлки тәңгәл килгәндер инде. Ул алгач та мин анырга җырламам әйтәм. Монда җыр. Җырлама, мин әле китәргә җыймыйм дип әйткәнемне хәтеремдә. Җырламады. Шуннан соң әйтәм, хәзер җырлайын дип әйтәм. Хәйярый. Хәзер ярый. Җырлады һәм аны халык бик кабул итте. Менә баштан кичкәннәр. Гомер бик кыска бит ул. Менә шунда да күп сынаулар кичерәсең. Сәламәтлек акшады. Акшады. Һәм менә шушы җыр тәңгәл килде шушы минем халәтемә. Тормыш сикәлтәсенә. Тормыш сикәлтәсенә. Җырларның ул беләсезме? Җыр әз генә булса да, синең үзеңнең язмышыңны чагылдырмаса, ичке дөньяңа аша үтмәсә, ул халыкка барып җитми. Беркайчанда. Теге менә кемдер язып биргән җырны җырлап кына бирсәң дә, ул әгәр дә сиңа кагылмый икән, үтми дә ул барып та җитми. Менә язмышыңның бер пәрдәсе барыбер ачыла җырларыңда. Менә шу. Ринат абый сезнең белән якташыгыз булгач, якыннан аралашкач, бу да эшлидек. Сезне белеп язган инде ул җырны. Бу да тора идек. Беләбез инде, хәзер дә аралашып яшибез, якташлар. Хезмәт юллары бергә күп очрашты. Менә сыналган чаклары булгандыр инде ул гаиләнең дә. Ничек табырга менә бу чыгу юлын? Суный, язмыш суный. Беркайчан да теге мин диеп дөньяны Тоттым дип. диергә ярамый. Китерәдә суга тиз астына сыгыласың ничәсең. Сунады, ул вакытта миңа Рафаэль трәп булды. Ул әйтте, мин барыбер сиңа яшәтәм диде. Мин барыбер теге сиңа иреп бирмәм китәргә диде. Һәм шуннан да теге Рафаэль ул төн йокларын йокламый иде. Гөл минем белән булды. Рафаэль мине аякка басыр өчен бөтен көчен куйды. Мин аңа рәхмәтлемен. Һәм ул мине коткарып калды. Ул да Аллаһ Тәгалә гомерне биргән булган беренче чиратта. Сулыйсы сулыш бетмәгән булган, ашыйсы ризыклар бетмәгән булган. Икенче чиратта табиблар. Менә табиблар алар Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре бу дөньяда. Ярдәмчеләре, менә алар ярдәм кулы суздылар. Мине коткарып калу өчен бөтен көчләрен куйдылар. Һәм Рафаэль, без инде күп нәрсәне туганнарга да нигә бөтен эшкәлләрне белгертмәдек без. Аларны бер чуга салмадык. Аны Рафаэль һәм мин генә беләдек. Бөтен теге утны суны кичкән. Гомумән сез утны суны алай бик халыкка чыгара торган гаилә булмадыгыз кебек. Әллә ул заманда шулай булырга тиеш булган микән ул, Динә апа? Юк инде ул менә гаилә бит инде ул. Гаилә ул бер дәүләт. Әйме. Шуңа күрә
дәүләтеңнең бөтен сүрен, бөтен законнарын нигәне чыгарып сибәргәдер дигән фикердәрәк мин инде. Хәзер заманнар үзгә, хәзер башкачарак, әйме. Хәзер үзеңне күбрәк ачкан сайын, серләреңне күбрәк ачкан сайын, син халыкка якынрак, активрак, сиңа лайк куялар, сине начар язалар, яхшы язалар, син халык телендә. Әмма ләкин мин ул юл белән уңыш эзләмәдем бер кайчанда. Шуңа күрә аннары безнең бер әйбер булды, нинди генә теге кризис чоры булмасын, бездә дә булган. Әллә нидә булган, бездә дә булган. Бар булып та тора ул әйме. Ләкин без менә ишекнең теге ягына калдырып кирдек. Булганып та. Сез әйтәсез, үзем өчен дә киртләп куйдым. Бер кайчанда үткән өчен үкенеп, аны искә төшереп, менә син шул вакытта булай иттең, тигелә иттең дигән әйберне үземә рөхсәт итмим дисез. Кара пәрдәне ачып нигә сыганы, караңгылыкны кертергә? Сиңа якты. Кин үзенең йөзен ачып торган вакытта. Пәрдәне зуррак ачып, яктылыкны кертергә кирәк үткән караңгылыктан. Караңгылыкны чыгаргач. Шундый фикердәм. Шуңа күрә үткәннәрдә юк казынмыйм. Ябам ул битне. Ул бит не ябас. Ябам. Ул беләсезме? Ул һәр нәрсәнең әлбәттә теге җый каладыр инде ул, әйме. Әмма ләкин анда казынырга кирәкми. Аны казып, ачып, анда тысалырга кирәкми. Шуңа күрә алга, яктылыкка, матурлыкка. Сезнең бик эзлекле менә бая китапны әйткәндә дә мин бер китап өстендә генә эшлисем килми, мин ул китапны инде яптым. Хәзер дә әйтәсез, минем ул үткәннәрдә казынасым килми, минем алга барасым килә. Менә шул алга барырга көчне бүген дине ала дип нәрсәдән ала? Тормыштан. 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 Бу дөньяны яратудан. Бу дөньяны яратудан, балаларымнан, иремнән, туганнарымнан, дусларымнан, хезмәттәшләремнән, сездән һәм тамашачыларымнан. Бүген Аллаһ Тәгаләнең биргән шушы бүләгеннән. Шөкер. Сиенеп яшәргә кирәк. Чөнки без барыбыз да кунак кына һәм күрекмичә яшәргә кирәк. Гомер бер генә бирелә. Без кунак. Иртәгә сыңар калуыбыз бар. Бүгенге белән яшәп, шөкер итеп яшәп, килер таңны матур итеп каршыларга насыйп булсын дигән теләктә без бер көнне бу дөньядан китәбез. Һәм киткәч тә үзеңне соң матур эс, якты исемен калырга тиеш. Менә шул. Курыкмыйча яшәү дигәндә менә хәзер кире кайтып тагын сорау бирәсем килә. Ул биретканы, ул сакалны үстергәндә, ул күн куртканы кидергәндә икеләнү хисе бердә булмадымы сездә? Юк. Сез ышандыгыз, менә шул юлның дөрес икәненә. Ышандым. Кирәк, үзгәреш кирәк иде. Кирәк. Нәрсәдер кирәк, чөнки бездә шундый популярлык килде бит ул уйламаганда инде. Шундый гөрләп барган чак, һәм мин авырып киттем. Авырып киттем, мин күпмедер инде без авырганда да эшләдем, әле мин барыбер дә теге операциянан чыккач та эшләдем. Ну, әмма ләкин без инде теге бөтен көчкә зур заллар белән уже хәл калмаган иде эшләргә. Тукталып тордык бер ярты еллар, бер ел үк түгелләр. Безгә яңадан калкып чыгара кирәк иде, халыктан тылмаска. Һәм менә шушы юнәлеш Рафаэль күтәреп алалар анда, гомумән күтәреп алалар. Теге бирет абай дип. Сезнең сәхнәгә кайтуыгызында тамашачы бик күтәреп алды. Бугай ничектер, менә мин сез сөйлисез, мин исемә төшереп утырам. Әтиәннеңдер сөйләшүләреннән дә олырак яшьтәге туганнарның име динәш чыккан икән, сәхнәгә терле алган икән дип тирә шундый сүзләрне. Мин сәхнәгә чыгадыр идем, әйме халык йөри инде концертларга теге. Мин шаккатадыр идем. Яңадан халык безнең концертларга шулай йөри идем. Мин чыгам, халык торып баса инде. Мин инде шаккатайым, ник булар баса. Торып басалар, мин чыккач, и халык кул чабып тора инде. Мин елмыйдыр идем инде хәтта. Мин раңнадым, минем исән калуым бар, сиңнән икән дип. Менә шулай. Шундый чырлар булды. Менә сезнеке яхшы булгач, үзеңнеке дә яхшы булыр кебек дип уйлагандыр инде тамашачы. Әйе, теге ул вакытта балалар да яшь бит инде. Әле тормышның уртасына яшь хатын инде мин әйме менә китәсе килми, балаларыңны да кем кулнадыр калдырасы килми. Теге сайлап алган ярыңны да башка кеше белән уртаклашасы килми, яшисе килә. Ул тормыш шундый матур ул, тәмле ул, татлы. Менә шуңа күрә кеше дә теләгәндер инде минем исән калуымны, Аллага шөкер. Кемнәрдер әйтәләр инде, эй олыгайным инде, эй картаям инде. Юк, Аллага бер бәхет. Битемдәге һәрбер сырына сыйынам. Еллар буразналары. Шуңа күрә Аллага картаю бәхет. Картайып, акылда, сәламәтлек белән кая хәзрәт картайырга яз. Шуннан да картаю бәхет һәм кызганычка каршы бөтенебезгә дә эләкми торган бәхет дип әйтик инде. Быел безнең арабыздан эстраданың күңел кошы дип әйтәбез инде без аны, хәтта сөйләгәндә тавышларым калтырый башлый икән.
Илмир Сулейманова китеп барды быел арабыздан. Бирде. Бик иртә, бик вакытсыз, күпме җырламаган җырлар, әле ныгып өлгермәгән балалар, гаилә һәм мин кызганыч үзе юк. Барсы да әле җайланыр кебек, ләкин үзе юк. Һәм менә Барс Медиа компаниясының искә алу концертларын оештырачак бит инде Яршалды шәһәрендә һәм Казанда. Монда үзебездә һәм сез иҗади башлап йөрүчеләрнең берсе дип әйтик. Инде очрашулар узды, әзерлек этабы башланды, Аллага шөкер. Программа әзерләнә һәм ул программада сезнең өлешегез шактый булачак. Әлеге уй кайчан уянды, Динапа? Илмираның үлеме. Ничек менә шундый зур моментны үстегезгә куркмыйча алдыгыз дип әйтимме соң инде? Илмираны югалдым, мен акчаны алмыйм әле хәзердә. Мен җырларын тыңлыйм, кайдыр утырып тора кебек кенә. Бигрәк якын бала. Илмира үлгәндә, Илмира үлде дигән хәбәр килде. Нинди шаяр уенды дисең, менә ышанып булмый. Хәния белән шулай булды. Нинди шаяр уенды бу дидек. Ковид чоры түгел бит инде, ничек инде үләргә тиеш дигән менә сорау килеп басты. Әмма ләкин кызганыч Илмира киткән иде. Мин ул көнне бик нык авырып ятадыр идем. 39 кырып белән тоже ничектер грипп булдым, ниндидер менә. Кыш иде бит. Шундый вакыт. Шундый ни булды менә. Бөтен семья белән авырдык без. Мин хәтта Илмираны узатырга бара алмадым. Менә ул өстенә бара алмадым. Шундый йөрәгем әрнеде инде минем, шундый барасым килде. Мине менә күңелдә калды инде. Аякка баскач тике терелдем бит инде, үтте, грипп үтте, 7-се җитте. Барырга кирәк ди, ләкин бара алмадым. Әнисенә юату сүз таба алмадым. Нәрсә дип әйтермен дидем. Нәрсә дип әйтеп була? Нәрсә дип мен аны берничә дә юата алмыйм. Аның 40-ы җитте, минем барасым килде. Ничек мин аны юатам? Нәрсә дип әйтәм, дим. Мен алды алмыйм, кайта дия алмыйм, шандыра алмыйм әйеме. Кайгыңны күтәрәм дияр идем. Мин күтәрешеп кенә аңа җиңеллек кирәк. Җиңеллек торган кайгы түгел. Халык ул вакытта язды. Ул вакытта инде куйсак, пост коябыз бит инде саубулашып интернетларга инде. Халык яза инде. Эй сез ятсызлар, эй сез бармыйсыз, эй артистлар юк, эй не юк. Чөнки көтелмәгән әйбер бит ул. Ул бит менә булачак концерт түгел, аны көтеп алмыйсың, билет сатып алып. Менә үлем килде кинәт кенә, алды да китте. Халык аны аңламады. Менә шуңа күрә мин мәсәлән шәхсән үзем бара алмадым. Шуңа күрә инде ни мәйтәм, шундый әйбер кирәк. Илмираның истәлек кичәсен уздырырга кирәк. Уздырырга кирәк. Бәлкем инде аш итеп уздырырга да мәйтәм, көндез артистлар җыелышып, кич белән концерт күрергә теләгән кеше килер дим. Шуннан соң нәкъ сездә дә шул фикер йөргән икән. Илмираның концертын оештыру. Һәм менә безнең теге сөйләштек дә, фикерләр бергә килде. И бергәләшеп, Аллага шөкер, күтәреп талдыгыз сездә. Һәм менә ул Илмираның исеме аның җырларында яши. Илмира исән булып яши җырларында. Шуңа күрә ул яңадан халыкка кайта. Халык дөрес аңласын. Кайчагында язып куябыз әйме. Ләкин ни өчен кеше килә, ни өчен була алмаганында аны сәбәбен белмичә бер кайчан тәнкыйтьләп язырга ярамый. Без Илмира безнең күңелләрдә яши. Ул безнең кызыбыз. Аның җырлары белән яшибез. Шуңа күрә халык кабаттан Илмираны күрергә теләсә, килсен шушы концертларда. Без бергәләшеп, аның турында матур хатирәләрне яңартып, аның җырларын җырларбыз. Һәм инде менә кемдер ул вакытта безне дөрес аңламаган тамашачылар дөрес аңласыннар. Илмира безнең белән һәр вакытта да. Менә ул вакытта киләлмәгән без икән, үле өстенә име узатырга. Сәбәпсезгә түгел, сәбәбе бар иде. Менә шуңа күрә барып булмады. Менә шуны җиткерәсе дә килә халыкка да. Дөрес аңлагыз дип. Һәм концертларда көтеп калабыз. Шуңа күрә менә бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Безнең дә гастроль туры эшләп торса да, артистлар бик күбесе бик теләп риза булдылар. Әлеге концертларда чыгыш ясарга. Ул көнне бит анарсың, менә билетлар сатылып беткән халыкка. Ул көнне татар җыры иде, артистлар шунда иделәр. Менә хәзер беләсез бер нәрсәне әйтәләм. Зифа Нагаеваның әнисе мәрхүмә булды. Зифа Нагаеваның концертлары иде, билетлар сатылып беткән. Ул әйтте: "Юк, тамашачы белән уйнарга ярамый. Минем кайгымны тамашачыга ачып салырга кирәкми. Мин әнине җирлим, концертны
кешіктірмейбіз, мен іштейін дейді. Зифа ханым шықты, концертін ішеді, концерт біткендегін айтты. Мен бүгінен емді жерлеп келдім дейді. Мен шунда Зифа Нағаеваның кішілігіне қарап, мен шақлар қаттым еді. Көп кіш керек. Менә мында да шулай. Тамаша швед билетini алған. Концертінде қойылған, аны қойырға шығара керек еді. Әгер де Эльмира өзі болса да шунда, юк, аның сөзі бар еді, ни в какую deyər еді. Ни в какую шлисіз қоясыз deyər еді. Чөнки Эльмира ол өзі неше тапқырлар бит. Эльмира бит инде ол барысының өзі үстірген Генераль контрактта болған. Өз қызы аның. Анда ұйыштырушылар да, компанияда өзігіне білді нинди халетте эшләгәнен. Аның йөрәге әрнеде, сырқыды, қан сауда. Эльмирасы үшін халыққа шоуаны көрсетірге керекмейді. Керекмейді, чөнки билетлар сатылған, эшләнелгән. Тамашачы белән уйнарга ярамый. Сен ниндигенә халәтеңдә булсаң да, аның җырларын барыбыз да җырлаячакбыз. Менә без дә Рафаэль белән аның бер җырын бүгенге көндә әзерләп ятабыз. Сез кайсы җырга тукталдыгыз? Без Рамил белән җырлаган җырын дуйтын алдан кулларымда дигән. Рамил дә рөхсәт бирде, Барыс медиа компаниясы да рөхсәт бирде. Эльмира хәтле без аны башкара алмасак да, аның жанын, аның барлығын тәйіп жырлаячакбыз, менә шул. Эльмира шуннан да һәрвакыт ул йөрәкләрдә, чөнки әлеге дә Байгылбит чалыда яшидер, мин Барс медиада эшлим, буранлык концерт кичләрендә чалыга кайтып китә алмаганга бергә утырып төнлә белән бергә кунып, ул миндә кунарга кала иде һәм шуннан да менә сез дөрес әйттегез, аның тормышка булган карашы шуның хәтле гади һәм шуның кадәр оптимистик әйме. Ул менә хәтта менә шул җырны да ул лирик җыр бит инде Рамил белән яздыралар, исемә төшеп китте. Рамилне сүгә инде, күземә кара инде, уялма инде, җыр гына бит инде бу җөнләп җырлый инде дип. Менә шундый моңсу җырларны да ул шундый мәхәббәт һәм яратуга, күңел энергетикасына төреп бирәдер. Шуңа күрә тормышны яратып яшәде ул да. Менә яратып яшәде. Һәр нәрсәдән матурлык күрде. Менә Эльмираны белән гримеркларда да бергә була иде бит, концертларда да, солянкаларда да. Эльмира бер кайчан бер кемне сөйләмәде. Юк. Бер кайчан бер кемнән гаеп тапмады. Бер кайчан менә монда булганны анда барып җиткермәде. Аның күңеленең чисталыгы, күңел кеше, шуннан да аның якты кыш иде. Урыны җәннәттә булсын һәм без сезне көтеп калабыз. Эльмира Сөләймановага багышланган әлеге искә алу концертларында Динапа шәһәрләп һәм датлап әйтеп китсәгез урынлы булыр. Менә 2 октябрь көнне Сыра Садыкова концертлар залында Шалды каласында булачак. Инде аның үзе яшәгән шәһәренә башладык. Инде без аны компания башлады, Барыс медиа компаниясы. 29 октябрь көнне Казан каласында филармония концертлар залында булачак. Һәм әле башка шәһәрләрдә теләктәшлек белдерәләр, безгә дә килмәссез микән дип. Шуңа күрә дә кайсы шәһәрләрдә Эльмираның җырларын, аның матур истәлегенә багышланган концертны күрәсегез, ишетәсегез килә икән, рәхәтләнеп элемтәгә чыгаласыз оештыручылар. Бик теләп Эльмира үзе исән кебек, Эльмира безнең җырларыбыз белән үзе булачак. Җырларында үзе булачак. Бик зур рәхмәт Динапа сезгә әлеге масштаблы, матур, изге эштә шулай теләктәшлек белдергәнегез өчен. Ике дә уйламыйча алынып, бүтән программага, иҗади процесска, архивларга чумганыгыз өчен исән-сау чыгарга насыйп булсын. Әҗер сау булсын. Эльмира безнең урыннары җәннәттә булсын. Әнисенә инде бүркәм сабырлык, балаларына әниләрнең матур якты истәлеген саклап, бәхетле киләчәк, хәләл җифетенә түземлек, туганнарына түземлек. Ә безнең инде Эльмира мәңге йөрәкләребездә. Кеше китә җыры кала, шул җыры кала. Баланашы булса да ул шешеге матураның авыр чакыда ярдәме сузган онытма Ходай барын балакаем баланашы ашама бер үгезе ашы баланның дәмләре гомергә балыр сеңеп балакаем баланашы ашама бер үгезе ашы баланның дәмләре гомергә балыр сеңеп ашы баланның дәмләре гомергә балыр сеңеп ашы баланның дәмләре
birge balır sigi. Dünya apa, siz bugün bäxtli qатын kızma. Allah'a şükür. Elhamdülillah şükür. Bäxit için sizge tağan nerse kerek? Mine şuşa bugünkü turmuşundan ayırmasın idi. İlgekine tınışlık versin idi Rabbim. İller tınışmasın idi. Her bir ona dünyalıkta tanış köngül bilen uyansın idi. Şükür bit, iller tanış deyip. Birsin idi indi Rabbim şu şekillerini. Gailelerde tegizlik olsun idi. Yaratkan yerler bir-birsini uzatmasınlar idi. Barlık anat bulup yaşasınlar idi. Yaratışıp kavuşkan barlar muhabbetine saklasınlar. Muhabbetten matur balalar isteregiz. Matur gailelerdegine bäxitli balalar üsse. Bäxitde üsken balagına dünyanın maturlığın, yaktılığın mağrak göre. Şuna göre dünyanın maturlukka kömegiz. Selametlik dileyim, köngül baylığı dileyim, iman baylığı dileyim. Hem aralaşıp dünyanın maturlığına kövrek siyinip yaşayık. Aralaşıp yaşayık. Bize rahmet Dünya apa, elge tapşırığa kelgenigiz için. Şunday zor işler işlep yürgende, ınıklar qaraganda, ama siz bitimde hazır enigine tügül, iş ınıkның devanisi deymi, ebisi de. İşigiz bir köp bulganda bilebіз, vaqt taup bizning studiyaga kelgenigiz için, matur xatirelerigiz bilen ortaklaşkanıgız için bek rahmet sizge. Biz sizni körürge bek şat edik. Allah birse hele işraşırga nasip bolsun bizge. Tatar radiosu dolkunlarında, TMTV telekanalında hem bizning konsertlarımızda. Rahmet. Mine Tatar yaşay, millet yaşay, kaçan yaşay, onun jırları yaşasa, onun tili yaşasa. Siz mine şu jırlar bilen halk köngüline bek de diren üs alasız. Siz milletini yaşatasız, mыңны yaşatasız. Rahmet bulganыңız için. Bek yaratıp bu kanallarını qaraybiz. O bizim her vaqt işlep tura, ide birde söndürmeybiz. Kitap alabız özügüzüne ve her bir tapşırılarınızına. Bek zor rahmet. Men halk isimde rahmet aytam sizge. Menem bilen halk kelişir deyip şadım. Bek rahmet sizge. Bugün bizde qonaqta Tataristanның at qazangan artisti Dine Latipova boldu. Мен ise Liliya Qadirova hem bizning ijod türkümüz sizning bilen bir atnaga sağ bulaşa. İsen emin bulığız, özügüzni hem turmuşni yaratıp yaşayız. Bir atnadan görüşürüz.